Шарапҗан! А? Күрше туган көнгә чакырды, нишлибез? А, тагы расход. Әле теге айны гына туган көне бит. Ул нәрсә, ай буе туган, что ли? Керә алмыйбыз диген. Торт булса да кертик инде. Уф, хатын, дистанционный бөтен әйбер, понимаешь, нет? Әнә, WhatsApp'тан гына берәр ни, торт картинкасы җибәр. Момент барып та җитә, бозылмый да. Алайса синең дә туган көнеңә чакырмыйбыз инде. Как так? Ты что, хатын? Я же шутканул. Я уже подарок приготовил. Во. Акча каян алдың? Алмадым. Безгә бит моны уң як күршеләр подарить иттеләр. Ә без сул якка подарить итәбез. Каян белсен алар? Не волновайся, температорная моя. Бер 5 елдан соң кире әйләнеп кайта ул безгә. Так что күршене happy birthday to you.